Каюм Насыйри «Үги кыз» әкияте. Янә борын заманда бер кешенең ике кызы, бер угылы бар иде. Берсе үги кыз иде. Аны бер дә яратмыйлар иде. Бер көн киңәш иттеләр, ул үги кызны урманга илтеп адаштырмакчы булдылар. Бу үги кызга агасы әйтте: "Әйдә минем белән урманга, син җиләк җыярсың, мин утын кисәрмен дә, кич белән кайтырбыз", диде. Бу үги кыз җомгагын алды да, чиләк алды, агасы белән урманга киттеләр. Урманга барып җиттеләр. Урман эченә байтак эчкәре кергәч, бер җиргә туктадылар. Агасы атын тугарып ашарга җибәрде һәм үги кызына әйтте: "Бар, син, кызым, җиләк җый. Минем балта тавышым ишетелмәс булгач кайтырсың", диде. Балтасын алып, утын кисә башлады. Үги кыз чиләкне алып, җиләк җыярга китте. Аннан соң агасы бер зур агачка утын тукмагы асып куйды да, атын җигеп өенә кайтып китте. Ә үги кыз җиләк җыя калды. Бу үги кыз беравык җиләк җыя да тыңлап тора. Ул арада агачка асып куйган тукмак җил белән селкенеп, тук-тук агачка бәрелеп, үги кызга балта тавышы кебек ишетелә. Кыз: "Агай, әле утын кисә икән", дип җиләкне җыя да җыя. Җыя торгач, чиләк тулды да. Ул арада кич тә булды, җил дә басылды. Инде агай утын кисеп бетергәндер, дип килеп караса, агасы юк. Инде нишләргә, дип бу үги кыз еглый-еглый урман буйлап китте. Ахыр, бара торгач, урман читенә кырга барып чыкты. Анда бер юл очрады. Юлга чыгып, юл буенча еглый-еглый бара икән мискенчек. Шунда нос тарта: "Тәгәри китте җомгагым, күрмәдегезме, агайлар", дип бу сүзне әйтә дә еглый, әйтә дә еглый. Бара торгач, бер ат көтүенә барып җитте. Көтүче катына барды да әйтә: "Тәгәри китте җомгагым, күрмәдеңме, көтүче", ди. Көтүче әйтте: "Күрдем, менә бер көн көтү көтешсәң, сиңа бер ат бирермен", ди. Бу кыз: "Ярар", дип, бер көн көтү көтеп, аннан бер ат алып, шуңа атланып китте. Үзе ат өстендә һаман еглый-еглый бара, мискенчек. Байтак җир баргач, сыер көтүенә җитте. Сыер көтүчесенә бер көн көтү көтеп, бер сыер алды. Шулай итеп, сарык көтүенә дә барып җитте. Шул рәвешчә аннан бер сарык алды. Анда инде кәҗә көтүе дә якынлаша. Янә аннан бер кәҗә алды. Шулай итеп бара торгач, кич булды, күз бәйләнде. "Инде нишләрмен мин", дип ат өстендә баягы сүзне кат-кат әйтеп еглый мискенчек. Ерактан бер кечкенә ут шәүләсе күреп, "Монда авыл бар икән", дип сөенеп, атын юыртыбрак китте. Авылның читендә генә бер кечкенә өй бар иде. Анда барып керде. Керсә, өйдә бер карчык утыра. Ул убыр карчык, имеш. Шунда баягы назны тартып әйтә: "Тәгәри китте җомгагым, күрмәдеңме, әбекәй?" Убыр карчык әйтте: "Күрдем, кызым, син кайдан киләсең?" диде. Бу кыз үзенең башыннан үткән эшләрне барысын да сөйләп бирде. Аннан соң убыр карчык әйтте: "Кызым, син ерактан килгән икәнсең, инде минем кызым булырсың", ди. Иртәгесен торгач, убыр карчык бу кызны мунча ягарга җибәрде. Кыз мунча ягып булдырды да, карчык катына килде, әйтте: "Әби, инде мунча булды, әйдә, барыйк мунчага", диде. Убыр карчык: "Ярар, кызым", дип өйдән чыктылар. Карчык әйтте: "Кызым, мин болай бара алмам, син мине кулымнан тот, артыма тип. Шулай итеп, мине мунчага алып бар", диде. Кыз әйтте: "Юк, әби, алай ярамас, син карчык кеше, рәнҗетермен", дип карчыкны күтәреп мунчага алып барды. Мунчага баргач, убыр карчык әйтте: "Кызым, мине чәчемнән тотып ләүкәгә сөйрәп мендер әле", диде. Кыз әйтте: "Юк инде, әбекәй, алай ярамас, син рәнҗерсең", дип күтәреп мендерде. Карчык әйтте: "Кызым, син мине чап, себеркенең очыннан тот,
сабы белән мине сук, диде. Кыз әйтте. Әби, алай ярамас, дип, карчыкның аркасын йомшак кына чапты. Аннан соң мунчадан карчыкны күтәреп кайтты да йомшак урынга яткырды. Убыр карчык. Кызым, башым бик кычыта, азрак башымны тара әле, диде. Кыз тарак алып карчыкның башын тарарга тотынды. Караса, карчыкның чәч бөртеге сайын алтын көмеш, энҗе мәрҗән, асыл ташлар туп-тулы. Башын тарап бетергәч, карчык әйтте. Инде, кызым, бер биеп кара, синең биегәнеңне күрәсем килә бит, диде. Бу кыз биеде, һич нәрсә юк. Аннан соң карчык әйтте. Кызым, бар мунчага барып карашы. Мин кылаша белән мунчага салат күтәргән идем. Кипмәде микән, диде. Кыз мунчага барса, кылаша белән алтын көмеш, энҗе мәрҗән, кыйбатлы ташлар. Кыз янә мунчадан йөгереп кайтты. Карчык әйтте. Кипкәнме, кызым, диде. Кыз әйтте. Кипкән, әби, кипкән. Карчык. Яхшы, кызым, тагын бер биеп карашы әле, диде. Кыз биеде, һич нәрсә юк. Аннан соң бу убыр карчык, кызның тугрылыгын белеп, кызга әйтте. Инде, кызым, өеңә кайтасың килсә, бар кайт, диде. Кыз. Әби, мин бит юлны белмим ләбаса, бик кайтыр идем. Карчык әйтте. Бар, кызым, юл белмәсәң, мин сиңа юл күрсәтермен. Менә бу яшел сандыкны алып кит, сиңа булсын. Өеңә кайтып җиткәнчә, ачып карама, диде. Аннан соң кыз сандыкны алды да атына атланды. Сыерын җитәкләп, сарык кәҗәләрен ияртеп, юлга чыгып китте. Көн китте, төн китте, бара торгач, байтак җир китте. Авылына да якынлашты. Агасының этләре бар иде. Шул вакыт этләр, үләргә киткән түтекәй баеп кайта, ләң-ләң, дип өрештеләр. Бу кызның агалары, җиңгәләре, бу эткә ни булган, бу эт котырган бит, дип этне таяк белән кыйнасалар да, эт аның саен үләргә киткән түтекәй баеп кайта, ләң-ләң, ди. Ул арада бу уги кыз да өенә кайтып җитте. Өенә кайткач, сандыкны ачып караса, ни күрсен? Сандык эче туп-тулы алтын көмеш, энҗе мәрҗән, кыйбатлы ташлар. Кыз шуннан баеп китте. Моны күргәч, агалары, җиңгәләре бик көнчелек кылдылар. Үзләренең кызын шулай җибәрмәкче булдылар. Бу кыз, җомгагын алып, агасы белән урманга китте. Урманга барып җиткәч, агасы атын тугарып җибәрде ашарга. Үзе китте утын кисәргә. Бу кыз китте чиләк алып җиләк җыярга. Ул арада агасы баягы рәвешчә бер агачка утын тукмагы асып куйды да, атын җигеп өенә кайтып китте. Бу кыз, тукмак тавышы ишетелмәс булгач, агасы катына дип килсә, җилләр исә, һич кемдә юк. Агасы кайтып киткән имеш. Аннан соң бу кыз урман буенча китте. Тәгәри китте җомгагым, күрмәдегезме, агайлар, дип әйтә-әйтә бара торгач, бер көтүгә барып җитте. Көтүчегә әйтте. Тәгәри китте җомгагым, күрмәдеңме, көтүче? Көтүче әйтте. Күрдем, миңа бер көн көтү көтсәң, бер ат бирермен сиңа, диде. Миңа ат кирәкмәс, дип кыз аннан китте. Сыер көтүенә җитте, сарык көтүенә җитте, кәҗә көтүенә дә җитте. Бара торгач, баягы үги кыз кебек убыр карчыкның өенә барып та килеп җитте. Тәгәри китте җомгагым, күрмәдеңме, әбекәй? Дип карчыкның өенә керде. Карчык әйтте. Күрдем, инде бар, кызым, мунча як, дип кызны мунча ягырга җибәрде. Аннан соң убыр карчык әйтте. Инде, кызым, мунчага барыйк, син минем кулымнан тот, артыма тип. Шулай итеп, мине мунчага алып бар, диде. Ярар, әби, дип бу кыз карчык әйткән рәвешчә кулыннан тотып артына тибә-тибә карчыкны мунчага алып барды. Карчык әйтте. Кызым, минем аркамны чапса, себеркенең очыннан тот, сабы белән минем аркама сук, диде. Бу кыз себерке сабы белән карчыкның аркасын дөп-дөп итеп ыра да ыра. Карчык ни әйтсә, ул әйткәнчә кыйла бирә. Аннан соң карчык әйтте. Кызым, минем башымны тара сана, азрак кына, диде. Кыз карчыкның башын ачып карады. Чәч бөртеге сайын алтын да көмеш,
кыйбатлы ташлар икән. Бу кыз карчык башыннан алып алтын-көмешне кесәсенә сала да сала, куенына да сала икән. Тирә-ягын бөтенләй тутырды. Карчык әйтте: «Кызым, инде биеп кара әле, биегәнеңне күрәсем дә килә бит», диде. Кыз бии башлады. Кыз биегән саен алтын-көмеш коела бара икән. Карчык кызны мунчага җибәрде. «Караша, кызым, мунчага салат күтәргән идем, кипмәде микән?» диде. Кыз мунчага барды, күрде. Баягы кебек колаша белән алтын-көмеш туп тулы. Кыз тагы да кесәсенә, куенына тутырды. Түти шулай итеп байыган икән, дип уйлады. Карчык кызны янә биергә кушты. Кыз бии башлагач, баягыча алтын-көмеш янә шалдырап коела башлады икән. Аннан соң карчык, бу кызны сынап бетергәч: «Бар, кызым, кайтып кит. Әнә фәләнчә юлдан кит», дип юл күрсәтеп, «Менә, кызым, бу кара сандыкны алып кит», дип бер кара сандык биреп җибәрде. «Өеңә кайтып җитмәенчә ачып карама», дип кисәтте. Кыз, сөенеп сандыкны күтәреп, тәпи-тәпи китте. Байтак җир китеп, үзенең авылына якынлашкач, баягыча агасының этләре өрә башлады. «Байырга киткән түтекәй үлеп кайта түгелме? Ләң-ләң», дип эт өрә. «Безнең бу эт тилергән, котырган», дип таяк белән эткә аннан да моннан да ыргыттылар. Эт аларга карамый, аның саен «Баярга киткән түтекәй үлеп кайта түгелме?» дип ләң-ләң итеп өрә икән. Этне тагы «Баярга киткән түтекәй байып кайтса, ләң-ләң дип әйт», дип кыйнадылар. Ул арада кыз да өенә кайтып җитте. Кайтып кергәч, кара сандыкны ачып җибәрмәсенме? Сандыкны ачуы белән сандык эченнән бер кара елан сикереп чыкты да, кызның муенына чорналып, кызны буып үтерде. Менә көнчелек кешене нишләтми. Вся татарская история в одном подкасте. Лекторий «Миллиард татар».